Бітті баш деймін, жамағат. Мені тоқтатып болмай. Димка татарша сөйлеші. Димка да бүкіл, АК-47, Три топора. Рифат Зарипов. Кім? Біразылайын. Алла көп сөйлесең достым. Көп сөйлесең шоқада қылаға орта башылы. Тоқта, түсіресің ба сен? Пожарниклар келді, МЧСлар келді. Әбилерде, бәбилерде, кім гіне юқ бұнда. Ну, неше бұтырасың сен мұнда? Ордым. Сен жаздырасың сен? Сен түсіресің ба? Демек, сіз бүгін соңғы орын алабыз деген негіз. Ақырдан бірінші. Şu соңғы бет енді ол. Қырғыз рәсіз, қаман Рифат Зарипов дейді. Копия. Туйдырдың интервьюларға достым. До такой степени надоел сен уже. Сәлем, соғындығыз мы? Мені түгілләйінді, Айдаш Шаяртның шираттағы ойынын. Біз бүгін қабаттан Ғабдулла Кариев есіміндегі еш тамашашы театрында. Бүгін Айдаш Шаяртның ширік ойын финалы. Қарайбыз, нәрселер келіп шыққанын, кімдер білән біз онда әзмес аралашып алғанын. Қызықларға тиеш деп ойлаймын мен, но өзіңіз хәл етерсіз, бәя берірсіз. Кеттік. Димка татарша сөйлеші. Саф. Илахи. Татар тілінде. Рифат Зарипов. Кім? Рифат Зарипов қаршаға дейм әзгілі. Біразылайын. Құра оператор да біздің әзгілі шаққаттып қойды. Оңламай, кім түрінде сөз барғаны, нәйме? Рифат Зарипов. Ай, ладно. Ғарик. Сөйлеші ғалі, біргілі. Сен бұл командада кім болары, нендей вазифаны башқарасың мұнда? Мен бұл егітлерді шушы шығышқа әзірлеймін деп айтырға болады. Біз бір әзірленеміз, но мен тек әзірек болушам. Мен шаққадам, Ғарик татарша сөйлеші жамаға. Міне шонда нәйтіп, Вадим. Сен мұнда бұл командада кімсің сен? Сен неша берейсің бұл командада? Мә, электр алып кеттілер да енді. Қатнашып берейін қазір. КВНда қатнашып, көңілашып, көңіл көтеріп кішілерге. Ярый, ол сәйір хәл түгіл әлі, Вадимнар бар е, татар ауылларында да бар бір Вадимнар бар е. Міне Димкалар жоқ еді. Димка да түгіл әлі, АК-47, Три топора. Мен сенің көрдім әйме телевизордан ғана. Мен сенің фанатың. Мен мұңа бик шат. Сөйлеп жібер әлі, сен бұл командаға неше кілектің ғып мен? Бұл командаға... Көріп алдық. Бұл біз Витя Акреп ойладық бірінші аны. Авакасы Дима болған екен. Ялғыз шақырдылар. Сіздің юморыңызды сіз нормаль шығаршасыз сігітлер. Сізге не претензиялар жоқ, шілтәуілдер әсі жоқ сізге. Ну, Рифат Зариповқа қарағыз рәсіз, қаман Рифат Зарипов дейді. Копия. Көрдіңіз мен ішік Дималар, Вадимнар татарша сөйлеші матуриттірміға. Қаміне біз Динар білән аралашып алайық әлі. Мәскеуден келген Динар әзірленулер неше керек өтті екен достым? Қиын болды ма, жоқ ма? Сәлемсіз, Роберт Абай қайырлық. Роберт Абай деймін меңа. Бұйым бардыр, шоңадыр. Әзірленулер алай бик қатлаулы болмады. Рахмет біздің команданың дусларыбызға, алар ярдәм етті. Әмінді әлбәтті біздің түркімді Фаил деген егетіміз бар, Денис, Ғафур. Әмінді алар теге тәжірибәлі артистлар боларақ, КВНшіклар боларақ, шуңа көрә бізге жеңілірек болды язырға. Нормально сөйлешейік. Нормально. Не, әзірленіп келді. Или қоя, оқыдың мұ сен, қоя жазылғаны? Әлігі команданың шоуманы. Сіз аны көпілері біз біледір. Денис, өзі, Қамыр Батырский. Міне Вәли, Ғали, Шіміткәли кетіп барған күймеді. Вәли, Ғали түшіп қалған. Кім қалған күймеді? Не. Міне, юмор жамағат. Юмор, алға тауы давам етеміз, кеттік. Дәрседі болса да айтерсің енді, айта, тоқта, түсіресің ба сен? Әйінде тезгірегін әйінде бір әрсі бір. Нәсәйтім соң, Тезгірегін әйінде бір әрсі сөзін, тезгірегін қаманы яласы болайсың. Нәсәйтім соң сұрамасың. 20 минут өткәш. Әйінде бір әрсі әйтінде. Біздің мұслим қырмысқасының бір әғзәсінің футболкасы шыланған. Нәрселер айтерсің? Бәй, ұт қапқаны шуңас юшы соқырдым тезірек. Қапқаны? Әйе. Қойын қаптырдың сен. Бәй, шақырдия қызып кеткен, ұт қапты гүрлі башына. Тезге басыға жұмып. Сенің ойнаудан қатты әйме? Қатты өзің қаптыр. Пожарниклар келді, 22 МЧСлар келді. 5 толды, ішітмәдіңіз мені. Кемніңді бір құшақ оймеңді. Несін тартарларына сәлем. Сәмсіз. Жамағат, біз енді театрға келіп та енді буфетқа кірмеше кетулері бұл әзігіне башқа сыймастық айбірдір деп ойлаймын. Чүнки театрдағы буфет өзіңіз білесіз. Бүгін үстел янында біздің қонағыбыз Рүстем аға Каримуллин өзі келіп жетті. Бигерек ұзақ сөйлемейме? Бітті баш деймін, жамағат. Мені тоқтатып болмай. Міне сеніңше қойса команда, міне әлі
әле бит ширек финал гына бит әйме? Ширек финалда барыбер менә чемпион исемен кемгә бирер идең син? Лидер гел нәрсә беләндер менә шушы уен белән бәйле, ни беләндер гел мәшгуль. Менә шушы уенга әзерләнгәндә, лидер гел нәрсә беләндер, у я җырын яза, я үзгәртә, я кабатлый репетицияләрен ясап тора. Я ниндидер сорау белән кирип җитә, я тагы нидер яңа уйлап чыгарган, ниндидер башына килгән ул нинди дә булса әйбер ярый. Менә шуның белән аерылып тора лидер. Ул гел нәрсәдер уенны яхшыртырга, әйбәтрәк эшләргә, яхшырак сыйфатларга эшләргә нәкъ дөрес. Син мөхәррир буларак барыбер үзеңә бер лидерны сайлап алдыңмы соң? Лидер дигәннән менә шушы теге эшләп тора, эшли дигән командалар арасыннан менә Понаехалидан кала, алар турында әйттек бит инде. Алар уенның әзерләнүнең беренче көненә килмәсәләр дә, икенче, өченче көннән генә кушылсалар да, алар шул вакытта үзләре бик күп эшлиләр. Тагы бар Тукай районының команда. Алар нәкъ шулай көчле эшлиләр. Керәшеннәр һәм Саба районы басы теге үземнән булганга түгел, беренче чиратта. Басы бары тик үземнән булганга гына. Мин әгәр дә микрофонны алып куймасам, бу егет сөйләр иде. Җәмәгать, күземә карагыз. Сүзсез калдым, мин ләммим, сез карагыз кемне очраттым. Сирень абый үзе. Безнең Татарстанның топ юмористы. Син монда нишләп йөрисең? Топ юморист менә әйдә шаяртка килде. Нәрсәгә дип? Безнең тамашачыларга аңлатып китсәңче. Беренчедән, мин үземнең чыгышларга бүген материал җыям, менә дөресен генә әйткән. Башка командаларны карап, алып, шәккенә бер-ике сүзен үзгәртәм дә кеше белән. Яхшыртып, ошатып, Булай хәлләр әйбәт. Бездә менә чәчү башланды. Конечно, кар ята пока. Бүтән җиргә дә чәчеп булмый. Но менә теплотрасса өстендә буразна ул иҗе ниткән, кар эрегән. Шул җирләргә пока чәчә торабыз тәг утырганчы дип. Син мондагы командаларны күрдеңме соң? Әле нәрсәләр әйтә аласың? Мин менә инде бүген командаларның репетицияләрен, прогоннарын карадым. Молодцы, бигә беләсең нәрсә шул. Әбиләрдә, бәбиләрдә кем генә юк монда. Күңелемә рәхәт, потому что чөнки дөрес әйтергә кирәк. Төрле яшьтәге кешеләр менә бүген шул кадәр матур иттереп шаярта. Карагыз әле, нәкъ менә профессиональ артистлар кебек әзерләнәләр бит алар, әйме? Сез үзегез белән үзегезнең визажистыгызны алып килдегез әйме? Ул минем белән гел йөри. Кайда мин ул шунда. Ничек соң әзерләнүләр? Шәп, алда Гөлхәй. Ни, беренче урын аласызмы соң бүген? Әйе, әлбәттә. Кыенлыклар булдымы? Булды инде кыенлыклар. Һәрчак бар инде ул переживаниялар бар. Барыбер теге барысы да яхшы гына була алмый бит инде. Төп көндәшең кайсы команда? Син менә бердә курыкмыйча менә булар һәм булар дип әйтә аласың? Мәскәү командасы. Бу егетне сез хәтерлисездер. Бу бәхәсләшергә яратучы. Ну нишләп утырасың син монда? Ардым. Мин бу егеткә бер сүз әйтә алмыйм, ул бит Сабадан булгач. Димәк, сез бүген соңгы урын алабыз дигән игез. Алай димәдек. Ахырдан беренче. Шул соңгы бит инде ул. Даими әңгәмәдәшебез Рафис Атака сүзе ул монда матур итеп басып тора. Исәнмесез, Рафис агай? Сөйләп җибәрегез әле. Нишләп йөрисез монда һаман? Сез китәсезме соң моннан, гомумән? Өйгә кайтканыгыз бармы соң сез? Монда театрда гына йоклыйсызмы сез? Юморист бит ул. Алла күп сөйләсең достым. Күп сөйләсең шул кадәр кылага орта башлый. КВН турында уйлаган юк әле, менә тиздән мин юмористка чакырдылар. Шунда барырга микән, юк микән дип менә шуны уйлап басып тора идем әле. Син КВН белән бар. Туйдырдың интервьюлар белән достым. До такой степени надоел син уже. Баксаң, Рафис Атаказның да ачуын чыгарып була икән, күрдегезме? Ничек ачулана? Дөресен генә әйткәндә, без аны аңлыйбыз. Чөнки тиздән менә мин юморист шоуның тапшыруының кастингы булачак. Әгәр дә инде теләгегез бар икән, рәхәтләнеп анда катнаша аласыз. Син яздырасыңмы? Бездә бит кунакта Галескар Камал исемендәге театрның төп актерлары бит инде хәзер әйме? Сез бит инде әйдәп баручылар, өстерәп баручылар. Менә сез профессиональ актерлар буларак гади хәвәскәр актерларны карарга киләсез, шулай бит инде, әйме? Алар безгә бик якын. Алар бит шулай актерлар. Безнең кебек эшлиләр. Көн-төн тырышалар. Нәрсәдер уйлап чыгаралар. Бездә импровизация белән эшлибез сәхнәдә. Әйе. Аларның әле эше безнекенә караганда тагын да авыррактыр. Чөнки без готовый текст белән эшлибез. Аларга уйлап чыгарга кирәк. Монда бит уйлап та чыгара кирәк. Әле ушул ук вакытта ул кызык та булырга тиеш. Халыкның күңеленә керергә тиеш. Һәм инде жюриләрнең күңел кылларын тибрәндерергә тиеш менә. Әйдә шаярт уенының җитәкчесе, ширек финал, Казан Кариев театры Рамил Агдеев. Рамил,
әле күптән түгел генә сез үзегезнең командагыз белән Екатеринбург һәм Астрахан шәһәрләренә сәяхәт кылганыгыз, шулай бит? Нишләдегез сез анда? Бу безнең төбәк ара Эйдашаярт лигасы дип атала. Без аны ясыйбыз конгресс белән бергә, татарлар конгрессы белән, форум татарской молодежи белән бергә. Без инде 3 шәһәрдә булдык. Саратов булды әле 20 елда булды. Теге пандемия кадәр без бу проектны инде теге ел җибәрергә маташкан идек, ләкин пандемия аркасында менә быел гына ясап бетерәбез. Безнең әле алда Мәскәү, Новосибирск, Уфа һәм менә бу шәһәрләргә җиңгән командалар Казанга килеп, август аенда бөтен дөнья татар яшьләре форумы була, ну ниндидер супер кубок какой-то конгрессы, барыбер ничектер менә КВН уеннары алар уяндыра кешене. Барыбер, ну безгә кызык. Җәмәгать, без бит әле тиз генә әйтеп инде, без бит Рамил белән бергәләп Ялкынның Тәлим шоуында төштек. Сугыгыз! Әгәр мондай ток белән суктыларыз, бәргәделәр, әгәр дә инде теләгегез бар икән, Ялкын журналының сайтына киреп, Тәлим дигән шоуны Рамил һәм Роберт шоуны Һәм беренче каналда Эйдашаяртны бөтен выпускларны карагыз. YouTube'та. YouTube'та. Туалет дигән язып. Туалет түгел. Инде не кая күрсәтәсез? Матур утырыйк әле, матур сөйләшик әле. Шагыйрь. Син төшерәсеңме? Шагыйрь. Публицист түгел. Публицист түгел бит әле. Юк. Киләчәктә бәлкем әйме? Танылмаган шагыйрь. Танылган шагыйрь, әллә нәрсә сөйләмәсә. Ринат Галиәскәр үзе офны алып атыйк әле, Галиәскәр була. Син бу уеннан үзең нәрсәләр көтәсең? Менә татар лигасы башлаганнан бирле бер генә уенны калдырдым. Авария генә генә. Барган юлда гына йме, бөтенсе карап барам. Менә һәрбер уеннан көчле атмосфера көтәм, өмет итәм. Һәм инде зур бәйрәмгә килгән шикелле киләм, дусларым белән. Мин bütün командалар içinde can atam, ләкин шуңа да карамастан Балташ командасы бар биредә, шуңа күрә мин инде теге менә аларга симпатиям бераз гына күбрәк. Шуңа күрә ялганламыйм, ярармы? Лилия, син монда нишләп йөрисең һәм кемнәрне күзәтеп йөрисең, кемнәрне? Мин больная фанатка. Минем бүген Денис Мухтасипов дигән иң яраткан КВНчигем катнаша. Камыр Батыр. Камыр Батыр. Мин аның өчен генә килдем. Аның гына чыгышын карыйм да кайттым. Бик кыска, лаконичество килеп чыкты. Рәхмәт. Сезгә рәхмәт булганыгыз өчен.